телевидение яшьләр өчен генә түгел, олылар өчен дә, әти-әниләр өчен дә, әби-бабалар өчен дә. Но эшләп китү мәсьәләсенә килгәндә, әле мәйдан телевидениесе 11 елда бугай ялгышмасам ачылып киткәндә, аларның бик күп кенә районнарда, шәһәрләрдә концертлары булды. Бу презентация рәвешендә дип әйтик. Һәм әле концертларга мине чакырдылар, җырларга, катнашырга. Ул инде солянка рәвешендәрәк бара иде. Һәм шайтасым килә. Ничектер шул концертларда без катнашкач, берничә атна узгач, миңа Дамир Дәүләтшин, бу инде мәйдан телевидениесенең директоры, шундый бер кызыклы тәкъдим ясады. Үзеңнең хит-парадыңны булдырырга теләгең юкмы дигән. Мин башта дөрес әйткәндә юк дип әйттем, ничек дигәндә телевидениедә эшләү бит инде ул теге ничектер шундый бер зур җаваплык аласың үзеңә. Бераз куркытты, ләкин тормыш иптәшем белән, әти-әни белән киңәшләшкәч, нишәп булдырып карамаска. Булса була, булмаса юк бит инде ул. Теге әгәр дә юк дисәң, эшләмим дисәң, калыр ничектер йөрәктә бер әйбер, мин юк дип әйттем. Монда инде теге эшләп карыйсы килә. Һәм Аллага шөкер, исем уйлап таптык, исем үзем уйлап таптым, хәрәкәттә бәрәкәт. Миңа Дамир башта әйтте, бер кызыклы исем уйлап таба әле. Мин аңа 8 исем тәкъдим ясадым, һәм шул 8нең арасыннан шул хәрәкәттә бәрәкәт исемне калды инде безнең. Анда инде без клиплар күп кертергә булмадык, 8 клип. 8 ни өчен 8? Чөнки ул знак бесконечности, димәк, анда төрле клип катнашалар дигәндәй, башка җырчылар да катнашалар әле клипта, үзбәк клипларда катнашалар, Алла бирсә менә алары булдыргач китерде буйбыз. Һәм әлбәттә безнең татар эстрадасы клипларда катнашалар. Яшьләр дә күбрәк инде без яшьләр клипларын алырга тырышабыз. Ни өчен дигәндә, чөнки бераз яңалык кертәсе килә, гел яшьләр. Әйтәсем килми, олылар теге туйдырды дип булгана түгел, олылар да булырга тиеш. Ретро алып бару мәсьәләсенә килгәндә, без бик күп экспериментлар ясадык. Төрле экспериментлар анда мин үзем генә дә алып барып карадым башта. Анарысын без 2 булдык, Илгәрәй һәм Илназ, минем игезәгем рәвешендәрәк. Анарысын инде тәкъдим ясадылар безнең хуҗалар бар инде. Дамир Дәүләтшин, Фәнил Ваказовны чакырды. Аның белән 1-2 тапшыру алып барып карадык. Һәм күбрәк халыкка тегеләй дә ошый. Но ничектер теге Фәнил үзе бер айрым теге юморный кеше буларак, аны бит яраталар, халык ярата. Аның белән безнең теге алып бару, теге тандем булгач, халыкка ошагач, шулайрак калдырган булдык. Башта сценарийсын, клиплар сайлау, сценарийны әле ачылыкка киткәндә әлегә тапшыру, мин үзем ясыйдым, сценарийлар яза идем. Һәм клипларны үзем сайлап кертә идем. Соңрак инде менә безнең хәзер Аллага шөкер, халык үзе сайлый, ТМТ сүзе бушара калдырып, яраткан җырчыңның санын язып 5544 номерына тавыш бирәләр. Хәзер инде күбрәк без халыкның ярдәме белән клипларны сайлап, әле хит-парадка кертәбез. Халык күпме менә мәйданның караучылары, син инде хезмәткәр буларак әзрәк реклама биреп алады. Бүгенге көндә ялгышмасам 3 миллионга якын кеше карый мәйданны. Менә ничек безнең бар, ничек безнең аралашабыз без, менә шулайрак безнең алып барыла. Рәхәтләнеп теге әңгәмә рәвешендәрәк аралашып, җырчы турында бераз бер-ике сүз әйтеп, менә шул. Һәм әйтәсем килә, безнең хит-парадта клиплар катнашалар 1 атна, яисә 2 атнада катнашалар, яисә 1 ай катнашалар, яисә 3 ай катнашалар. Ул бары тик халыкның сайлавы буенча. 15-нче, 16-нчы тапшыруларда айына килгән булса 30-40 SMS, хәзер бүгенге вакытта менә безнең 66, менә бүген без 66-нчы тапшыру төшердек. Әле ачып караган идек, 700-дән артык SMS килә. Бу инде яхшы дигән сүз. Мине уйлавымча. Бу 1 айга 700 SMS. Менә шунысы авыр, утырасың берәм шүпләп, кемгә күбрәк тавыш килгән икән дип карап, русик белән язып, дөрестән дә бераз да күбрәк вакыт телевидениегә бирелсә дә, репертуар минем Аллага шөкер
2 айга бер булса да җырлар артып тора. Инде аны контакт социаль челтәрдәге дуслар күреп торалар. Анда мин җырларны кайберләрен куям, кайберләрен юк дигәндәй, бу инде ни өчен дигәндә теге алда Алла берсә 2нче елга альбом чыгарырга исәп, шуның белән карап инде альбом чыгарабыз. Визитный карточканы. Һәм инде клип төшерү мәсьәләсенә килгәндә, менә без былтырлар төшергән булсак, быел Алла берсә универсиадалар узгач, дип әйтик, бер яңа җырыма клип төшерәбез. Инде сценарийлар язылган, барысы да әзер. Шушы универсиада бәйрәмнәре узгач Алла берсә тотынып эшлибез, күзләргә Алла берсә хит-парадларда керер дип уйлыйбыз инде, теге тамашачылардан тора барысы да Алла таба. Универсиада гомумән тәэсир итәме менә сезнең кебек җырчыларга? Тәэсир итәме дип, Күңелдә инде хисләр беренчедән менә Казан үзгәргәне белән дә эш янында синең яңа стадион төзелеп тора, көн саен күрә торгансың. универсиада булу бер яктан караганда җайлы була әле, теге юллар рәтләнде, төрле спорт комплекслар төзелде, Аллага шөкер, хәйрәтләнеп төрле үзеңә теге заниматься итәргә дип әйтик, биналарга барып рәхәтләнеп ял итеп кайтып була. Теге мугҗиза чыннан да шушы вакытка эләгүе, шушы универсиада утын күрүе дип әйтик. Әйтәсем килә, исән сау гына, хәвефсез, хәтәрсез, бәйрәмчә матур иттереп, әлеге универсиадабыз узып китсен инде дип әйтәсем килә.